Hayırlı kеш barығызға да, hürmetli televizor қараушылар. Сізні Собад Лукыннары телевидениесында атна информацион программасының шираттағы шығарылышын қарарға һәм соңғы яңалыклар белән танышырга чакырабыз. Студияда Гүлназ Гатауллина. Бүген сезнең игътибарга узган атнада Собага Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов килде. Урманчылар хезмәт алдыңгыларын тәбрикләде. Демография милли проекты кысаларында яңа туган сабыйга бүләк тапшырылды. Райондашларыбыз спорт бәйгеләрендә көч сынашты. Хәзер барысы хакында да тулырак сөйләрбез. Республика районнары буйлап үтүче ел йомгаклары җыелышы, ягъни район советы утырышы Соба җирендә дә үтте. Анда катнашу өчен районыбызга Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов килде. Ул иң элек Соба милли проектлар сәнәгать паркында булып, биредә үз эшләрен алып барырга теләк белдергән эшмәкәрләрнең күргәзмәләре белән танышты. Тулырак Райла Галявина сөйли. Соба шитендә Собага килүчеләрне каршы алучы, озатып калучы киң колачлы промышленность мәйданчыгы әзерлек сызыгын үтте. Соба милли проектлар сәнәгать паркы турында төзелеш эшләре тамамланып килә дип сөйләргә тулы җирлек бар хәзер. Бүгенге көнгә биредә 385 миллионлык суммага төзелеш, инфраструктура эшләре башкарылган. Безнең инде паркта инде эшләп килүче 2 резидентыбыз бар. Алар инде бүгенге көндә матур гына эшләп киләләр. Яңадан җир кишәрлек сораучы резидентларыбыз бар. Бүгенге көндә барлыгы 40 гектар өлешенең 40% җир өлеше бирелгән. Безнең менә бу күргәнегезчә яңа төзелгән бинада инде Казакстан җәмгыяте, BHP компаниясе эшләп китәчәк. Безнең бүгенге көндә 15 кешегә эш урыны булыр дип вәгъдә иттеләр. Сәнәгать паркының гомуми мәйданы 40 гектарны тәшкил итә. Бүгенге көндә аның 40%-ында эшмәкәрләргә үз эшчәнлекләрен җәелдерергә җир кишәрлекләре бүлеп бирелгән. Калган мәйданнар да тиздән үз хуҗаларын табар. Чөнки бу эшмәкәрлек эшчәнлеге алып бару өчен уңайлы шартлар тудырылган иң отышлы территория. Хәзергә монда резидентлар Абубакировның алмаз мебель җиһаз һәм Нәбиуллинның тимер-бетон эшләнмәләр җитештерү цехлары эшләп килә. Якын киләчәктә шушында үз биналарын корып, эш башларга җыенучылар бүген үз күргәзмәлекләрен тәкъдим иттеләр. Алар белән Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов бик теләп танышты. Район башлыгы Рәис Миннеханов резидентларның план проектлары турында белешмәләрне үзе биреп барды. Авыл хуҗалыгы техникалары ремонты белән шөгыльләнүче Соба Техмаш оешмасы быел биредә төзелеш эшләрен башларга гына җыена. Алмаз мебель турында ныклап урнашкан дип сөйләргә тулы җирлек бар. Компания инде 11 ел хезмәт базарында. Эшмәкәр кулы астында коллективта 35 кеше эшле һәм ашлы булып үз тормышларын алып бара. 2019 елда шушы паркка керү сәбәпле безнең зур льготлар булды. Зур кредитлар алып, яңа стандартный линиялар җибәрдек. Аллаһка шөкер дип әйтәсем килә. Һәм киләчәктә дә яңа арышлар кертеп, киләчәктә яңалыкларга омтылып, уңышларга ирешергә дип планлаштырабыз. Евроакцент Соба чистарту корылмалары өчен җайланмалар җитештерүче предприятиедә якын киләчәктә сәнәгать паркы биләмәсендә үз эшен җәелдереп, төзелеш эшләрен башлап җибәрәчәк. Биредә аларның җитештерү, җыю, ретеп ябыштыру, склад өчен дистәләгән мәйданчыклары эшләячәк. Мөгезле реттерлекнең эш башларыннан йорт хайваннары этмәчеләргә табигый азык әзерләүче эшмәкәр Расил Вәлимөхәмәтовның да планы эшчәнлеген биредә җәелдерү. Моңарчы күмәртләтә ит һәм субпродуктлар сату белән шөгыльләнгән эшмәкәр хәзер ваклап сатуга әзерләнә. Яңа юнәлеш калдыксыз эшләү ниятеннән барлыкка килә. Упаковкалар, ниләр ясап, кешегә бүле җайлырак булсынга алырга продукцияны и шунлык белән дә әйбәтрәк бәя торга производство башларга исәпләнә. Алла бирсә. Расил Вәлимөхәмәтов эшмәкәрлек өчен 17 суты җир рәсмиләштерә. Төзелеш эшләрен быелга планлаштыра. Биредә ул шималны кабул итеп алачак, аны эшкәртеп төргәкли һәм киптерә, реализациялый. Йорт хайваннары өчен ризыкларын Мәскәүдән башлап, ерак көнчыгыш илләренә кадәр озата. Без җирләр алдык, безгә җирләрне предоставили. Алла бирсә айларда уже төзелешне башларга исәп, холодильникларны, ярны куеп,
и полный циклда уже тырышып эшләп кешеләргә эш урыннары ясарга инде. Индустриаль паркның киң колачлы проекты терлек азыгы әзерләүче Катнаш азык заводы. Ул бердәм үзәк булып районнан тыш республика терлекләрен дә азык белән тәэмин итеп торырлык куәткә ия булачак. Күп елларын авыл хуҗалыгына багышлаган элеккеге министр Марат Әхмәтов та ул аеруча зур кызыксыну уятты. Бик күп чыгымнар тотылган, бөтен инфраструктура эшләнгән. Инде менә берничә резидент бердә эшләп яталар. Әле аның өстенә бик зур безнең монда комплекслы терлек азык әзерли торган шундый үзәк булачак. Бөтен районның бөтен терлекчелек тармагын менә шуның үзәкләштерелгән рәвештә бик сыйфатлы азык белән тәэмин итә торган. Мин аны бер өлеше буларак әйтәм инде, тәк үземнең элек авыл хуҗалыгы министры булгач инде. Ул мәсьәлә минем үземдә бик борчый иде, чөнки кеше факторы бик көчле безнең авыл хуҗалыгында. Биредә мин берничә миллиард сумлык күләмдә продукция җитештерә торган төрле резидентлар, менә алар өчен мөмкинлекләр тудырылган. Без катнашкан бинада да инде берсе урнашып ята бит. Бу Саба районының үзендәге эшче кешеләргә дә, читтән кешеләрне китерү өчен дә һәм районның бюджетын тулыландыру өчен дә бик зур чыганак. Рәис Магач булай да ул бик заманча кеше бит инде. Анакы һәр килүдә Сабада ниндер яңалык күреп китәсең. Менә бу очракта да мин мондый кулачлы һәм мондый күләмле проект республикада күргәнем юк иде. Бу безнең Чаллыдагы кип мастерларга тиңдәшрәк проект. Шуңа күрә афарин дип әйтәбез. Республика район җитәкчелеге Саба милли проектлар сәнәгать паркын 2024 елга тулы көченә сафка бастыру, эшләтеп җибәрү бурычын куя. Биредән делегация район мәдәният йортына юл алды. Монда да Сабалар тарафыннан бай күргәзмәлекләр әзерләнгән иде. Җитештерүче предприятиеләр, эшмәкәрләр һәм үзмәшгульләр товар продукцияләре, хезмәт нәтиҗәләре белән бүлештеләр. Алар мөмкинлектән файдаланып, Марат Әхмәтовка сорау гозерләрен дә җиткерә алдылар. Район активы һәм башка кунаклары белән үткән сессияшенең төп темасы Саба муниципаль районының 2019 елда икътисади үсеше һәм 2020 елга бурычлар иде. Узган хисап чорында районыбызда продукция җитештерү, эш башкару, хезмәт күрсәтү күләмнәре алдагы елга карата 105% тәшкил иткән. Елда икътисади үсеш күзәтелә. Бу хакта үзенең чыгышында район башлыгы Рәис Миннеханов та тәфсилләп сөйләде. Елдан-ел районда халыкның яшәү көнкүреш шартлары яхшыра, эшләү өчен дә мөмкинлекләр тудырыла. Шулай да хәл ителәсе мәсьәләләр кала бирә. 2020 елда аларны тормышка ашыруны һәм өстәп яңаларын башкаруны максат итеп куйды ул. Аеруча гаилә кыйммәтләрен саклауны сорый җитәкче. Туган телгә мөнәсәбәтне яхшырту төп бурычыбыз ди ул. Районыбызның билгеле шәхесләрен искә алу, исемнәрен мәңгеләштерү 100 еллык, 90 еллык тарихыбызда урын алырга хокуклы. Юлларны төзекләндерү эшләрен дәвам итү, агросәнәгать комплексы тармагын яшәтү, җитештерүчәнлекне арттыру, агросәнәгать паркы төзү, үзмәшгульләр эшчәнлеген үстерү, бизнесны җәелдерергә, биржа мәйданчыгында үзләрен танытуга ярдәм итү, мәгариф, медицина өлкәләрендә яңалыкларны үзләштерү төп максатлар исемлегендә. Авыл җирлекләрендә, авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә алып барылучы дәүләт программаларының тормышка ашырылышы һәм булган проблемалар хакында урыннардагы җитәкчеләр дә бәян итте. Исәп-хисапка нәтиҗәне исә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов ясады. Ул үзенең чыгышында Саба районының илкүләм билгеле дәрәҗәсе барлыгына басым ясады. Район эшчәнлегенең, аның икътисади үсешенең ел саен куанычлы нәтиҗәләр күрсәтүен ассызыклады һәм төп проблемаларның берсе демография мәсьәләсен чишү юлларын күрсәтте. Алга таба да социаль-икътисади үсешне тәэмин итүдә армый-талмый эшләргә дигән бурыч куйды. Районда халыкның тормыш көнкүреше өчен, шәхесләрнең үз-үзен гамәлгә тормышка куя алу өчен бихисап бик күп эшләргә карамастан демография мәсьәләсе аптырап бар икән. Мин инде гадәттәгечә авыл тормышы күзлегеннән чыгып карап, авыл җирлекләре башлыкларына мөрәҗәгать итәм. Шалвар балаларыбызның берсен әзрәк сызганып, бер аякны яучы булып дип әйтү мөмкин. Яучы булып, үз авылларыбызда буйдак егетләрне, кияүгә чыкмаган кызларны, бигрәк тә егетләрне барлап, һәр берегез елга 2 генә буйдак егетне башлык үзлитсәгез, инде аның гадәттә сездә бар икән эшнең берсе китеп бара торган. Алай булгач, икесе ныклы булсын өчен эшне башлык үзлетәргә кирәк. Менә алар үзегезне куып тас. Минемчә,
андый таләп сезнең алда куелырга тиеш, чөнки эшләгән шуның кадәр күп мөмкинлекләр алар биредә халыкның тормышын шартлары өчен Россия президентының менә бу еллык юлламасында әйтелгән өстәмә дәүләт субсидия чаралары. Алар сезгә бу мәсьәләдә текә үзгәреш ясарга мөмкинлек бирде дип уйлыйм. Әле февральнең уртасына тырыштыгыз, быел ук нәтиҗәгә ирешергә мөмкин. Сессия күңелле миссия белән тәмамланды. Хезмәт дәврендә югары уңышларга ирешкән райондашларыбызга олы бүләкләр тапшырылды. Алар арасында Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры 40 ел гомерен масса күләм мәгълүмат чараларында эшләүгә һәм бу юнәлешне районда үстерүгә зур өлеш керткән Әлфия Галимҗан кызы Мөбәрәкова да тәбрикләнде. Аңа Татарстан Республикасы президенты рәхмәт сүзе тапшырылды. Шулай ук юбилейлар елы уңаеннан Марат Әхмәтов бөек җиңүнең 75 еллыгына чыгарылган медаль белән Икшермә авылында гомер итүче сугыш ветераны Нурислам Фәрхуллинна һәм ТАССР оешуга 100 ел тулуга багышланган истәлекле билге белән Ленин ордены кавалеры хезмәт ветераны Мамалай авылында яшәүче Мәрьям Ниса Мәүлиеваны бүләкләде. Яңа 2020 ел балалы гаиләләргә бик күп яхшы яңалыклар, уңай үзгәрешләр алып килде. Гамәлгә кергән яңа программалар барысы да файдага гына. Аз кремле гаиләдә туган сабый өчен кирәк-яраклар тутырылган нәниләр тартмасы моның ачык мисалы. Узган атнада Гайнуллиннар гаиләсенең 3нче баласын бу зур бүләк белән каршы алдылар. 3 бала әтисе Илшат Гайнуллинның шатлыгы бүген эшенә сыймый. 2 кызын җитәкләп тормыш иптәше Гөлсирен белән кечкенә Лилияны каршы алырга килгән. Барысы да түземсезләнеп яңа гаилә әгъзасы белән очрашуны көтә. Безнең гаиләдә бүген шатлыклы хәбәр, менә 3нче кызыбыз туды. Дилия исемне куштык. Олы кызыбыз Илинә, уртанчы кызыбыз Зәлинә исемне, кечкенә кызыбыз Дилия. Шушы шатлыклы хәбәрне бүген ничек каршы алабыз инде. Хөкүмәт тарафыннан шундый зур бүләк өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шушы семьяга булышкан өчен, 3 балалы семья өчен. Лия яңа 2020 елга аяк баскач районда 14нче булып туган бала. Авырлыгы 3 кг 900 грамм, буе 53 см. Комбинезон, итек, сабый киемнәре, юыну кирәк-яраклары. Барлыгы 14 төрле әйбердән торган нәниләр тартмасын районның халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин тапшырды. Район хастаханәсе табибларына бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Бик яхшы карадылар. Бик зур рәхмәт барсы өчен. Менә бүләктә тапшырдылар. Без бик бәхетле, рәхмәт. Тагын килергә планлаштырасызмы? Асысын кадай күрсәтер инде. Государство выделить иткән комплектны Гөлсиренгә бирәбез. Ул да исән-сау гына булып, балаларын исән-сау үстереп, икесе бергә тигезлекле, күңел тынычлыгы белән исән-сау яшәсеннәр, авыртмасыннар. Балаларын карасыннар, балалары игелекле булсын. И безгә килсеннәр тагын. Алар 3 кыз белән менә монда хәзер получились. Хәзер безгә малайлар кирәк, даже может 2 малай кирәктер. Ибет, Гөлсирин. Менә шул. Исән-сау булсыннар, исән-сау тагын килсеннәр безгә. Табиблар кулыннан киткәч, сабыйның сәламәтлеге аның өчен җаваплылык тулаем әти-әнигә күчә. Һәм бу эштә еш кына ярдәмгә әби-бабай да бик теләп кушыла. Бүген дә алар балаларының шатлыгын уртаклашырга килгән. Бик сөенечле булды инде, исән-сау үстерсеннәр, тигезлектә, муллыкта, саулыкта, сәламәтлектә. Рәхмәт менә шәфкать тусташларына, врачларга исән-сау бәбине тудырдылар. Исән-сау, сәламәт, бай тормышта яшәргә ясын, игелекләре булсын. Менә үземнең дәгән 3 кызым бар иде. Яңадан 6 оныгым булды, 5 кыз, 1 малай араларында. Аллага шөкер, бүгенге көндә бик шатлыклы, бик матур яшибез, монасында яшәргә язсын. Дәүләтнең бу бүләгенә җан башына кремнәре яшәү минимумыннан артмаган гаиләләр дәгъва итә ала. Әле бу ел гына гамәлгә кертелгән проект, аның шартлары хакында районның халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин сөйләде. Барлык балаларга да бирелмәй бу. Монда инде социаль яклау бүлегенә бала табырга әзерләнүче әни дип әйтик, мөрәҗәгать итәргә тиеш була. Ул инде справка бездән аз кремле гаилә буларак справканы алганнан соң, ушул справканы алып килә безнең шушы больницага. Безнең Саба районы больницасына. Бу инде бүтән безнең больницаларда бала табырга уйлый икән республикада. Барлык республиканың больницасына да шушы справканы тәкъдим итә ала, алып килә ала. Шуны тапшыргач, безнең инде сәламәтлек саклау хезмәткәрләре, шулай ук роддомнар дип әйтик инде, алар
бу гаиләгә шушы подарочный комплектны заказ биреп, алып кайтып, тапшыра ала торган балалар. Без бүген күрдек, үзебез 3-нче безнең шушы комплектны алучы бала, но беренчесе безнең районда тапкан. Калганнары икесе инде безнең республиканың перинаталь үзәгеннән алып кайткан, Казанның бүтән больницасыннан алганнар бар. Шуңа күрә бүгенге көндә әйтәсе килә, андый бала табырга әзерләнүче әниләр безгә инде 9 кеше килде. Шушы справкага, менә шушы араларда инде алар шушы комплектларын, бүләк комплектларын алачаклар. Бала үстерү җиңелләрдән түгел, яшь гаиләләр дәүләт ярдәменә мохтаҗ. Җитәкчеләребез дә моны яхшы аңлап, һәрдаим яңа программалар булдыру өстендә эшли. Нәниләр тартмасы да дәвамлы булсын иде. 3-нче көн Саба урман хуҗалыгы хезмәткәрләре 2019 ел хезмәт нәтиҗәләре буенча алдынгылар слеты үткәрде. Лесхоздагы Аучылар авылы бәйрәм залында шушы тармакта эшләгән, уңышларга ирешкән хезмәткәрләр тәбрикләнде. Алдынгыларны хөрмәтләү тантанасында Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министры Рауль Кузеров, район башлыгы Рәис Миннеханов һәм бу көннәрдә Татарстанда эш сәфәре белән булган Үзбәкстан делегациясе вәкилләре катнашты. Ә бәйрәмгә урман хуҗалыгы белән бәйле булган төрле тармакларда эшләүче алдынгы хезмәт ияләре, ветеран остазлар чакырылган иде. Иң элек дин әһелләре үз фатихасын бирде. Аннары легендар урманчы, Саба урман хуҗалыгына нигез салучы, эш башында торучы Нургали Миннехановны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Урман җир кешесенең иң зур яшел байлыгы. Саба районы урман хуҗалыгы да бүгенге көндә районның төп керем чыганакларының берсен тәшкил итә. Биредә җитештерелгән агач эшләнмәләре, төзелеш материаллары, калдыкларсыз эшләү комплексы продукцияләре үзебездә генә түгел, чит төбәкләрдә дә кызыксыну уята. Ябык тамырлы ылыс кәлшәләре үстерү Россиядә бер генә. Шуңа да эшләре уңышлы, хезмәтләре дә нәтиҗәле бара Саба урманчыларының. Башкарган эшләргә килгәндә урман фондында 110 гектар, Ерганаклы Текетау битләрендә 1740 гектар җирдә яшь агачлар утыртылып тәрбияләп үстерелде. Шулай ук урманнарны кыртышлардан, янгыннардан, урлаучылардан саклау буенча да шактый гына зур эшләр башкарылды. Ә инде производство ягына килсәк, барлыгы 137 мең километр агач кисеп чыгарылып, 670 мең сумлык товар җитештереп сатылды. Ә инде шушы сатылган акчалардан безнең эшчеләребезгә 139 миллион сум акча хезмәт хакы. Тәбрикләүләр урман хуҗалыгы ветеран хезмәткәрләрен олылаудан башланды. Нәкъ менә алар бу тармакның үткәне, заманында тырышып эшләгән уңганнары. Бүгенге көндә урманчылык хезмәтендә 500-гә якын кеше исәпләнә. Алар барысы да үзләренең һөнәрен яратып, җаваплы карап эшли. Республикадан исәпләнгән 1 миллион 300 мең гектар урманнарның 100 меңе Саба урманчылыгына туры килә. Һәм җитештерүчәнлек буенча Саба лидер ди Татарстан урман хуҗалыгы министры Рауль Кузеров. Һәм кешенең хезмәт хакы да лаеклы булырга тиеш дип белдерде. Авыл хуҗалыгында менә бер сан бар. 1 гектар пашнига шундый результат дип бездән җитәкчеләрдән сорап торалар. Бик активно. Шундан инде мәдәм мин уверен эталам, Саба урманчылыкларда 1 гектар урманга продукциясе чыга торган сез лидерлар, күп еллар инде. Шуның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Хезмәтегез өчен, җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт. Вакытында эффектив оештыру өчен. Без инде центральный аппарат буларак министерство бездән инде минем бурычым киләчәктә менә хәзер зарплаталар янында туры инспекторский составтан бик күп эш алып барабыз. Менә январь башында әле коллеги вакытында яңа җитәкче Рослесхозның Сергей Михайлович Анаприенко белән очрашулар булды. Безнең президентыбыз белән Рустам Ильич Миннеханов белән ел ахырына кадәр куелган безгә менә бурычлар, шул зарплаталарны, среднемесячный зарплаталарын арттыру буенча эш алып барабыз. Аны инде среднемесячный регион буенча Министр зур бүләкләрне дә тапшырды. Россия Федераль урман хуҗалыгы агентлыгы рәхмәт хаты белән Саба урман хуҗалыгы директоры урынбасары Азат Миннеханов тәбрикләнде. Министрлык бүләгенә ия булучылар арасында Саба баш участогы баш урманчысы Азат Зиннатуллин да бар. Безнең төп эш ул урман үстерү, урманны карау. Без язында, җәендә, көзендә инде күбрәк урманда яз башлануга акчап китәбез, агач утыртабыз. Үз вакыты белән инде чыгабыз, урманнарны карыйбыз. Безнең төп эш надзор, контроль, урманны саклау, урманнарны вакытында мин полосалар сызу,
бүтінісі біздің үсте инде. Әтиенлер, бабайлар бүтінісі урман сферасында эшләгәч, мин дә шул ук сфераны алдым. Шуңа күрә урманда эшлим, урманны яратып, урманны үстерәбез. Курса урманчылыгы исә 9-нчы ел рәттән җитештерүчәнлек буенча беренчелекне бирми һәм бәйрәмдә акчалата премиягә лаек булды. 2019 елда 490 гектар посадка утыртылган булса, ел буена агач эшкәртү цехын алганда 21 миллионлык товар эшкәрткәнбез. Димәк, хезмәт күренгәч, безне алдынгы хезмәтчеләр дип шушы бәйрәмгә чакырганнар. Кирәкле без әле эшләр шулай барсын, дөньялар мул булсын. Җитәкчеләргә рәхмәт. Бәйрәмгә килгән Бохара кунаклары да тәбрикләүләрен җиткерде. Ике як истәлекле бүләкләр белән алышты. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов үзе дә урманчылык өлкәсендә күп хезмәт куйган кеше. Шуңа күрә бу тармак аның өчен якын һәм район башлыгы буларак та тармакны даими үстерү юлларын эзләүдә һәм тормышка ашыруда зур көч куя. Минем әйтәсем килә, бу көндә сез инде яңа эшкәртүләр белән шөгыльләнәсез. Инде безнең киләчәгебездә biz bunu tilәбезме, ул искусственный интеллект дигән сүз бара. Һәм инде ул керәчәк, һәм инде без аны өйрәнергә тиеш, һәм инде урманчылыкта дөрес итеп кулланырга, һәм инде зур нәтиҗәләргә барырга, булганны игелеген күрергә. Дөрес, бүгенге көндә бер кешенең күпме хезмәт табышы шул вакытта инде менә әйтелеп китте. Гектардан булган табышны, әйттегез, сез 6-нчы урын дип Россия Федерациясында мин уйлыйм, сез җиргә бүлсәгез, гектарга бүлсәгез, анда да беренчедер дип уйлыйм. Чара дәвамында урманчыларга Саба муниципаль районы мактау грамотасы, рәхмәт хатлары тапшырылды. Барлык эш төрләре буенча югары күрсәткечләргә ирешкән, иң яхшы һөнәр иясе исеменә лаек булган хезмәткәрләрне дә билгеләп үттеләр. 55-60 яшьлек юбилейларын каршы алган урманчыларны да түргә чакырып тәбрикләделәр. Бәйрәм кунакларының күңелен исә башкала артистлары күтәрде. Хәзер спорт яңалыкларына күзәтү. Узган шимбә-якшәмбе көннәрендә райондашларыбыз чаңгы ярышларында көч сынашты. 2020 елның 23 февралендә Лесхоз бистәсендә барлык предприятиеләр, оешмалар һәм учреждениялар шәхси эшмәкәрләр арасында чаңгы ярышлары буенча шәхси команда ярышы булып узды. Быел әлеге ярышларда 230-дан артык кеше катнашты. Барлык катнашучыларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Хатын-кызлар категориясында ярыш нәтиҗәләре. 3-2 урынны Сабагаз оешмасыннан Мөбәрәкова Алия һәм Фатхрахманова Гүзәлия бүлештеләр. 1-нче урын Рәхимова Фәридәгә. Ир-атлар категориясында ярыш нәтиҗәләре. 3-нче урын Финанс бюджет палатасыннан Хузин Рамил. 2-нче урын Сабагаздан Ганиев Данил. 1-нче урын Хафизов Раниф. 40 яшькә кадәрге хатын-кыз җитәкчеләр категориясында ярыш нәтиҗәләре. 1-нче урында Башкарма комитеттан Хузина Гөлчәчәк. 40 яшьтән өлкәнрәк хатын-кызлар категориясында ярыш нәтиҗәләре. Тургайдан 2-нче урынны Закирова Лилия яулады. 1-нче урын Казначылык департаментының территориаль бүлегеннән Вәли Мөхәммәтова Фәридәгә. Шулай ук 1-нче урында Галимҗанова Осия. 40 яшькә кадәрге ир-ат җитәкчеләр категориясындагы ярыш нәтиҗәләре. 3-нче урын Кәримов Динар, 2-нче урын Саба индустриаль паркыннан Хузин Илшат, 1-нче урын Башкарма комитеттан Гарипов Ирек. 50 яшькә кадәрге ир-ат җитәкчеләр категориясында ярыш нәтиҗәләре. 3-нче урын Рәхмәтуллин Илхам Саба урман хуҗалыгы, 2-нче урын Башкарма комитеттан Ишниязов Марат, 1-нче урын Бетапромнан Гарипов Альберт. 50 яшьтән өлкәнрәк ир-атлар категориясында ярыш нәтиҗәләре. Финанс бюджет палатасыннан Соңгатов Шамсун 3-нче урын, ВДПО Нуриев Фәргат 2-нче урында, 1-нче урын Саба аграр көллиятеннән Бикмөхәммәтов Закирҗанда. 60 яшьтән өлкәнрәк ир-атлар категориясында ярыш нәтиҗәләре. Сабагаз оешмасыннан 1-нче урында Мөхәддинов Исмагыйль. Команда зачетлары нәтиҗәләре.
3-нче урында аграр көллият, 2-нче урында финанс бюджет палатасы, 1-нче урынны Собагаз оешмасы яулады. Барлык призерларны котлыйбыз һәм аларга алга табада спорт казанышлары теләп калабыз. Кичә хатын-кызлар арасында волейбол буенча Соба районы чемпионатының финал уеннары үтте һәм зона этабы җиңүчеләре ачыкланды. Мәгълүм булганча, ел сайын районыбызда хезмәт коллективлары һәм авыл җирлекләре арасында төрле спорт бәйгеләре алып барыла. Волейбол ярышлары шуларның берсе. Хатын-кызлар һәм ир-ат командалар үзара лидерлык өчен көч сынаша. Уен сезоны дәвамында хатын-кыз командалары үзара ныклы көрәштә волейбол уеннарында җиңү өчен бәйге тотты. Барлыгы 24 команда. Соңгы хәлиткеч уеннар кичә 25 февральдә Соба спорт комплексында үтте. Бу көнне 2 лигада, югары һәм Надежда лигаларында командалар көч сынашты. Командалар арасында очрашулар бик киеренке һәм кызыклы алып барылды. Җанатарлар һәр кайсы үзләренә көч биреп торды. Шулай да җиңүчеләр һәр 2 лигада да ачыкланды. Район чемпионатының зона этабында үзләренең кички ялларын жәлләмичә көндә шөгыльләнергә һәм уеннарга йөргән хатын-кызларны район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов тәбрикләде. Инде нәтиҗәләргә килсәк, призлы урыннарны исә иң көчле дип табылган командалар бүлеште. Югары лигада 4 урын билгеләнгән иде. 4-нче урынны бәләкәч уенчылары яулады. 3-нче урынга финансистларның беренче командасы кызлары, 2гә Олимп командасы урнашты. Ә җиңүче булып беренче баскычка муниципаллар волейболчылары күтәрелде. Надежда лигасы уеннарында 3-нчегә Сәләтле балалар мәктәбе, 2нче урынга культура командалары лаек булды. Җиңүче булып бу категорияда аграр көллият волейболчы кызлары танылды. Шулай ук волейбол ярышларының иң яхшы уенчыларын да тәбрикләп үттеләр. Узып баручы көннәр шундый яңалыклар алып килде. Һәр яңа көн, яңа вакыйгалар кыры, тапшыруларыбызны карап, районыбыз тормышы белән танышып барыгыз. Карый алмый калсагыз, социаль челтәрдә һәм YouTube каналында хәбәрләр белән таныша аласыз. Бүгенгә тапшыруыбыз тәмам. Исән сау булыгыз.